Иннополис лицейында берничә компьютер уенында язып карадык. Дөрестән дә балаларга башка телдә, шул ук татар телендә, үзебезнең татар телендә ниндидер уеннар, телефоннар өчен уеннар, компьютер уеннары язу дөрестән дә бик кызык. Һәм балаларга бу уеннарны язганда күп татар теле сүзләрен кулланырга кирәк. Бала автомат рәвештә үзенә белем кирәк икәнлеген аңлый һәм белемне ничек булса да, каян булса да эзләп табарга тырыша. Бердән-бер аның монда чарасы инде белем бирү чарасы ул дәресләргә йөрү, дәресләрдә тыңлап утыру. Хәзерге көндә татар милләтенә һәм татар теле укытучыларына мин моны гел укытучыларга әйтеп киләм. Заман таләпләренә генә җавап бирергә кирәкми. Безгә хәзер татарларга, татар теле укытучыларына заман таләпләреннән бер адым алга бара кирәк. Менә без үзебез татар теле укытучыларын алыйк. Дәрестән дә һәр вакытта көтәбез, нинди дә булса яңа дәресе килеп чыкканын. Берәр инде кызыклы методика уйлап тапмаслар микән, кызыклы берәр инде технологиялар безгә китереп бирмәсләр микән дип. Ләкин безгә моны көтеп утырырга кирәкми. Безгә һәр вакытта татарларга хәзер көндә дип әйтик, элеккедән әз булса да күбрәк тырышырга кирәк. Көтеп утырырга түгел, бәлки үзеңгә уйлап табарга кирәк. Шул вакытта татар теле укытучыларына әгәр дә дәрәҗәне үстерү, үзебезне дөнья күләм танытырга телибез икән, башка предметлардан уздырыбрак укытырга кирәк. Менә мәсәлән, үзебезнең математика укытучысы белән без балаларга татар теле кызыграк булсын өчен, мәсәлән, хәл-фигыль темасын алыйк. Хәл-фигыль темасы буенча морской бой уенын уйлап таптык. Морской бой уены дөнья күләм танылган уен. Без математика укытучысы белән, димәк, компьютерда приложение яздык, программа. Димәк, бу программа аркылы балалар просто дәрескә килеп утыралар, һәрберсенең каршында җитә яки анда ноутбук кирәк тә түгел. Һәрбер бала каршында була морской бой уенының харитасы, картасы. Мин аны үзем таратып чыгам балаларга. Димәк, зур экранда үземнең компьютер приложениесын җибәрәм. Димәк, балалар бу морской бой уенын уйныйлар. Беренчедән бала уен уйный. Икенчедән автомат рәвештә бер кая китә алмый, хәл-фигыль темасын 9нчы бер дәрестә дә үтеп бетерә ала дип әйтергә мөмкин.